2021 елның 26 октябре гаиләбез өчен күгебезне кара кайгы болытлары белән каплаган көннәрнең берсе булды. Әле 60 яшедә тулып өлгермәгән газизыбыз көтмәгәндә мәңгелек дөньяга хушлашып китеп барды. Шундый әрнүле сүзләр белән башлана Нурия Азгат кызы Бахтиярова истәлегенә юлланган хәтер хаты. Мин әле һаманда күз яшьләре түгеп тәрәзәгә карыйм. Нишләп кенә соң яраланган канат кагып, бер ялгызым бу дөньяда яшәргә язгансың дип уйланам. 35 ел элек шул кадәр матур, акыллы, гүзәл кызны гомерлеккә яр итеп, җылы оябызны кырдык. Син шын гаилә учагын саклаучы буларак, бар яклап та хатын-кыз вазифаңны лаеклы килеш үтәдең. Хәтерлим, 1987 елны кызыбыз Гөлнарабыз туды. 2 елдан соң мине бәхетле итеп улыбыз Маратны да бүләк иттең. Ыгы-зыгылы яшьлек елларының үтеп китеп, балалар үсеп җитүендә сизмәдек бит. Инде гаиләбез артып, киявебез Илнур, киленебез Зөлфия дә бәхетле ясадылар безне. Балалар туйлары. Син шул вакыт бик кайгырттың да, шатландың да алтыным. Ә инде татлы алмаларыбыз Аминочка, Сабиночка һәм Ясминочка тугач, синең күзләрең яшьлектәгечә яңадан башка нурлар белән уйный башладылар. Син әйбәт әни генә түгел, иң шәп әбекәй дә була белдең. Аларның килгәнен көтеп торып, һәр вакыт иң яраткан тәмле ашларын пешерергә ашыктың. Үз балаларың гына түгел, ни сөйләргә, районыбызның күпме балаларына син үз назыңны кызганмый өләшеп тә, безгә аны мулдан татырлык итеп җиткердең бит. Кайдан гына көчләр ала булгансыңдыр. Әнкәй, бүген дә безнең туган йортта көтәсең сыман. Хәзер без өй янәшәсенә килеп туктыйбыз да, каршыга йөгереп әткәй белән әнкәй чыгар төсле. Һаман килеп төшкәч, син пешергән тәмле ризыкларның аш исләре чыгып тора сыман. Өйгә килеп керәбез, синең табыш юк. Оныкларың яг-ягына каранып һаман әбекәйләрен көтәләр. Йөрәкне нинди учларга гына кысып куйыйксың. Яраларны ниләр белән генә бәйлик икән. Бер туган кардәшләрең Наилә, Сания һәм Мәвҗүдә апалар да гаиләләре белән бергә олы кайгыга баттылар. Син җитмисең, барыбызга да җитмисең якыныбыз. Кода-кодагыларың, күрше-күлән, дусларың синең хакта һаман үткән заман белән телгә алып сөйләмиләр. Син барыбыз өчен дә барсыман. Кигән киемнәреңнең, яткан мендәрләреңнең исен эзләп интегәм әнкәй. Бер генә, янәдән табын артына утырып, синнән җылы сүзләр, төпле киңәшләр ишетәсе килә. Бер генә, синең яздай ягымлы көлүеңне ишетеп, барысы өчен рәхмәт укып, гафу үтенәсе килә газизым. Бик иртә, юкка гына ташладың безне. Урманнарга чыгып кычкырасы, далаларда чыгып елыйсы. Бик киләсе әнкәй, сине бер кат көчле итеп кенә кычасы. Әткәемнең күз нурлары сүнде, өебезнең төсе югалды. Сизелмәслек кенә итеп ерак, синең исең әнкәй күп калды. Йортың тулы чәчкәң, чәчкәләрең, алмагачлар синсез атырлар. Бала оныкларың бу дөньяда әнкәй инде ятим калырлар. Чардуганга кунган кар бөртеген кулларыма назлап аламын. Авыр синсез әнкәй яшәүләре, диеп елап һаман каламын. Бәхил бул син, әгәр икән ялгыш без рәнҗеткән булсак тормышта. Күпне күрдең, күпне кичердең син, өлешеңә тигән язмышта. Күкләрдән гел карап күзәтеп тор, бала аныкларга бул канат. Аннан да син әнкәй барчабызны элеккечә назлап син ярат. Мәрхүмә милләттәшебез Нурия Азгат кызы Бахтиярованың гаиләсе, бар туган дусларының да тирән кайгысын уртаклашабыз. Мәрхүмәбез истәлегенә алдагы җырны да яңгыратабыз.
Erjirim avurtmaydı belgitmedi şirlegeş Yemesündü bülmelerinin boşluk bastı kungilini Dayalmadım yaşlarımdı Degereşip tügüledi Havalarda jitmeyi kibik Üden siz kalgaş Sinsiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç Havalarda jitmeyi kibik Üden siz kalgaş Sinsiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç Nursuzlandı yakıtı dünyam Yok yaşının jalası Kile beraber tuktavusuz Uksep yalayısın Senin dilleri yaşargen gün Yaşalmagan da kibik Karşı ola idin mini Paraşın bilen übe Havalarda jitmeyi kibik Üden siz kalgaş Sinsiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç Havalarda jitmeyi kibik Üden siz kalgaş Sinsiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç İsten çıkma sine de silin Sыңғытын alışların Nikkel yuğaltıdan tıra Gönürlük ağışları Bilediz mi kadirlerin Kadirliler var şokta Sin baxtli bitenikeyim Kaberin tuğan yakıta Havalarda jitmeyi kibik Üden siz kalgaş Sinsiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç Havalarda jitmeyi kibik Üden siz kalgaş Sinsiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç Sinsiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç